Biz инде матур, жылы әңгәмәбезнең икенче өлешенә кайтабыз. Исегезгә төшерәм, бездә бүген 22 елын татар җырына хезмәт куючы, Татарстанның атказанган артисты Алсу Әбелханова. Алсу ханым, җырчы һөнәре, аның кыенлыклары кайда да, файдасы кайда? Барыбыз да беләбез инде, иҗат кешеләре беләбез, җырчы юлы ул җиңел түгел. Инде читтән караганда җиңел кебек, анысы мөһим. Хәтта минем әти-әниләр дә эшең җиңел дип уйлыйлар, мин сизәм улай берне. Һәм инде минем гадәтемдә юк теге ничектер җәлләтеп, авырлыкларымны сөйли торган гадәтем юк. Гел теге күбрәк бөтен нәрсә әйбәт, эшем уңа дип күрсәтергә күбрәк яратам. Сез позитив кеше. Позитив кеше һәм мин яратмыйм үземнең ниндидер күңел төшенке вакытта да яратмыйм күрсәтергә, яратмыйм улай бер турыда сөйләргә. Күбрәк инде ничектер эшемдә кичерәм дә и яңадан алга дигәндәй. Шуңа күрә әлбәттә катлаулы. Һәр бер эш ул дәрәҗәле, һәр бер эш ул хөрмәткә лаек һәм кешенең һәр бер эше дәрәҗәле дип әйтик. Шуңа күрә җырчы тормышы шулай ук җиңел түгел. Әлбәттә инде төрле вакытлар булгалады. Кешенең халыкның мәхәббәтен күрер алдыннан әлбәттә ниндидер юллар үтәргә туры килде. Шуңа күрә иң мөһиме аның нәтиҗәсе дип әйтик. Сикәлтәле юлларны җиңел уздыгыз дип саныйм. Сикәлтәле юллар булды, мин аларны Мишар холкы ярдәм итте. Санамыйм ниндидер киртәгә. Ул язмыш, бу ул тормыш. Шуңа күрә һәр кешенең юлында сикәлтәсе дә була, матур чаклары да була. Җырчыны алыйк, башка кешене алыйк. Шуңа күрә начар ниндидер менә кайгылы әйберләр булды дип әйтә алмыйм, Аллага шөкер. Үзегезне ничек камилләштерәсез? Аның суллары нинди? Бер урында таптанып туру әлбәттә җырчыга хас сыйфат түгел, сезнең өчен бигрәк тә. Бер урында таптала башлагач, ул инде җырчы бетте дигән сүз. Үсештән туктый. Да, бетте дигән сүз. Менә миңа күптән түгел генә интервьюда шундый сорау бирделәр. Сез менә шушы карантин вакытында бик күп җырчылар башка һөнәрләре белән Танылдылар. Эшли башладылар, башка кемдер бизнеска бирелде. Сезнең андый хоббиларыгыз, башка юлларыгыз бармы дип сорау бирделәр. Юк, мин җыр белән генә яшим һәм инвестицияларны күбрәк үземә эшләргә тырышам, чөнки менә шундый әйтем бар. Если у тебя нет денег, чтобы вкладываться в дорогую недвижимость, вкладывайся в себя диләр, әйме? Әгәр дә син ниндидер бизнеска, ниндидер зур проектларны үстерер өчен акча куя алмыйсың икән, үз өстеңдә эшлә дигән сүз инде, шулай бит. Шуңа күрә әлбәттә менә шундый киртәле вакытларда да, мәсәлән, яңа җыр юк, теге бераз концертлардан тукталыш, шул вакытта үз өстемдә эшли башлыйм. Инглиз телен өйрәнәм, итальян телен өйрәнәм, китаплар укыйм, спорт белән шөгыльләнәм, ниндидер башка төрле яктан үземне Камилләшүнең сере нидә икән? Ну, менә минем өчен шушы әйбер мөһим минем өчен дип уйлыйм. Күз аллауны Инде үстерү. әлбәттә башка кешенең башкачадыр. Менә сезнең бер интервьюгызны укыгач, шундый бер сүзләргә тап булдым. Сәхнәдә дусларым юк, коллегалар гына. Ике дустым бар, һәм алар җырчылар түгел. Сәхнә коллегалары белән сезгә, Алсу Әбелхановага уңыш елмайдымы? Алар белән җиңел уртак тел табасызмы? Әлбәттә. Чын күңелемнән әйтәм, мин бик канәгать үземнең коллегаларым белән. Чөнки 20 елга якын Казан филармониясында солистка булып эшләдем. Конгресс буенча без эшләдек, Закиров Ринат Зинурович та, һәм безнең андагы коллективның, тик коллектив сокландыргыч. Анда инде достым Резидә Шарафиева, Зөләйлә, Алсу Фәридә, Лилия Мулгалиева эшләде, Имамиева Гөлшат, Габдинов. Безнең коллектив бик дус. Без чыгып киткәндә гастрольгә инде бәйрәмгә чыккан кебек чыгадыр. Бер кайчан да булмады әрләш. Кем беренче җырлый, кем икенче җырлый, кем матуррак җырлый дигән сүз бөтенләй булмады. Шуңа күрә Ходай Тәгалә миңа шундый матур сәхнәдә аралашып шундый тормыш бирде. Һәм сезнең сүзегезгә, сорауыгызга килгәндә, дуслар турында, әлбәттә алар коллегалар, әлбәттә алар белән без эш алып барабыз. Инде ниндидер иҗат алып барабыз, шулай бит. Әмма ләкин эчтәге серләр алар эчтә кала. Шуңа күрә бөтен коллегалар белән серләшеп булмый, шулай бит. Ул кирәк тә түгел.
Һәм әлбәттә инде менә минем 2 чын хатын-кыз дустым бар. Алар инде берсе бала чактан, берсе бераз соңрак барлыкка килде. Һәм без алар белән бик нык дус һәм аларга бөтен серемне сөйлим. Бәлкем менә шушы бөтен кешегә сереңне сөйләмәү шушында аның сырыдыр да дус булуның. Чөнки сереңне сөйли башласаң, ул дуслык бетергә дә мөмкин. Сәхнәдә шулай бит. Әгәр дә инде матур гына аралашып, җырлап яшәгәндә инде дус та булып каласың. Шул ук вакытта серле булып та каласың. Сокландыргыч җавап. Бүген булган осталыгыгызны яшь буынга тапшыру теләге бармы? Гомумән, үзегез ирешкәнне башкаларга тапшыру сезнең өчен бу рөхсәт ителә торган адыммы? Әлбәттә, шул фикергә килермен дип уйлыйм, әмма ләкин бүгенге көндә түгел. Чөнки консерваториягә хәтле, институтка хәтле музыкаль педагогик училищесында укыдым. Шуңа күрә училищедан соң әз генә педагог булып эшләп алырга туры килде. Инде үземнең юлымны шуннан башладым, әйе. Һәм мин күбрәк балалар белән дусларча аралаштым. Күбрәк иҗат буенча без ничектер, ниндидер иҗат проектлар ясадык. Гел теге нәрсәгәдер өйрәтергә түгел, аралашасы килә күбрәк. Өйрәтерлек дәрәҗәгә җитәргә инде монда бу җаваплы әйбер. Насыплар булды бүген дә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигә әле бергә чакларны. Җаннарыбыз китә өреп, әнә ничекләр үздереп, җырлый гүзәл Казаныбыз сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jırlap yaşarge, tuğanlar deyip deşerge, nasiplar etsin Xuday. Sitkendey sihirli nurun ağılada ağılamın, jilkündürüp көңелләргә килеп урала. Әйтер сүзен әйтә белеп, ни генә күрсә дә түзеп, яшәр халкым җырларыбыз исән булганда. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jıрлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә, насыплар итсен Xuday. Siz инде менә популяр башкаручы, бүгенге көндә чын популяр башкаручы. Сәхнәгә чыгу бүгенге көндә дә катлаулымы? Катлаулы. Бер яктан катлаулы, икенче яктан мөмкинлекләр күбрәк, чөнки әгәр дә акчаң булса, әгәр дә инде теләгең булса, әлбәттә коммерческий проектлар эшләргә була, әлбәттә җыр яздырып, теләгән җырыңны җырларга була. Икенчесе, сине кабул итәләрме юкмы? Менә монысы катлаулы. Чөнки артистлар бүгенге көндә бик күп, төрле һәм кемдер үзенең юлын таба, кемдер юк, анысы инде үзенең турышлыгыннан тора, һәм дә инде әлбәттә күбрәк тамашачының сайлауыннан дип әйтик. Яңалык яратасызмы, Алсу ханым? Яңалык сезнең өчен нәрсә? Яңалыктан куркасызмы? Яратам. Яңалык булмыйча торса, миңа кыен. Начар. Иҗат юлымны карасам, мин теге гел нәрсәләрдер үзгәртеп торырга тырыштым. Чөнки бер урында туру минем өчен бик кыен. Бик кыен, һәм әгәр дә инде менә бер урында утырып каласың икән, минем өчен дөньяның барышы туктый кебек. Халыкча әйттереп әйтсәк, сез кычыткан чыпчыгы. Белмим, мәсәлән, телевидениедә эшләгәндә, хәерле иртә алып баручысы булганда, әлбәттә инде дәвам итеп була иде ул эшне. Әмма ләкин берничә елдан соң мин уйланып калдым. Нәтиҗәсе нинди, киләчәгем нинди, нәрсәдер үзгәртергә кирәк дип, инде кыен булса да шушы һөнәремне дә калдырдым.
яңа жыл белән китергә булдым. Сәхнә бит инде ул идеаль булуны сорый. Беркемгә дә сер түгелдер. Сәхнәдә идеальлекне булдыру, саклау җиңелме? Гомумән бармы ул дөньяда идеальлек? Әлбәттә юк, беренчедән. Икенчедән, сәхнәдә дә идеаль булу кирәк түгел. Аны халык сизә. Чөнки син идеаль булганда син түрі түгел, искусственный. Халык сизеп ала ул әйберне. Әгәр дә син менә гади халык сыман идеаль булмыйчы, бәлкем ниндидер кимчелек белән булсаң да, аны кеше тоя һәм үз-үзең булып калырга кирәк сәхнәдә. Син үз-үзең булып калсаң, шушы вакытта минем уйлавымча кеше сине кабул итә. Алсу ханым, әле тагын алда нинди ирешелмәгән үрләр көтә? Сез яуламаган биеклекләр әле бармы? Белмим, әйтә алмыйм. Әмма ләкин хыяллар зур. Хыяллар бар. Хыял кешедә булмаса, ул тормыш түгелдер дип уйлыйм, чөнки хыял булырга тиеш. Минем хыялларым зур, ул хыяллар турында инде мин әлбәттә әйтә алмыйм, әмма ләкин тормышка ашса, иң беренче итеп сезнең тапшыругызга килеп сөйләп куям. Рәхмәт. Шулай да менә сез үз-үзең үстендә эшләү дидегез дә, 22 ел элек сез нинди Алсу Абелханова идегез дә, бүгенге көндә нинди җырчы? Үзгәреш. 22 ел элек мин бөтенләй башка кеше идем. Бөтенләй башка кеше. Бүгенге көндә бөтенләй башка кеше. Без инде тапшыру ахырында шундый уйландыра торган сораулар бирергә яратабыз. Биремле сорау. Бүген үзегезгә карап, нинди киңәш бирер идегез читтән? Мин үземә шундый киңәш бирерим. Бер нәрсәдән дә куркма. Әлбәттә, курку бетерә. Бер кемне дә тыңлама. Үзеңне тыңла, күңелеңне, йөрәгеңне тыңла. Кеше сүзенә игътибар итмә. Бу шул гайбәт инде без сөйләшәбез. Ансы да мөмкин. Гайбәт кенә түгел, бөтенләй. Кеше сүзе, әйе. Һәм әлбәттә, бүгенге көндә мин үземә шундый тагын бер теләк теләр идем. Яшәүнең рәхәтен тоеп яшә. Менә шунысы иң мөһим. Һәр мизгелдә оныкларыгыз әле име насыйп булсын. Булыр, Алла бирсә. Чынлап та яшәүнең рәхәте. Без дә сезне яратабыз һәм хөрмәт итәбез, Алсу ханым. Шушындый матур нуктада тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Рәхмәт безнең тапшыруыбызга килеп, аны балкытканыгыз өчен. Әле алга таба да матур очрашулар насыйп булсын. Сезгә бик зур рәхмәт, мине чакырганыгыз өчен, шундый матур әңгәмә өчен, хөрмәтегез өчен. Һәм әлбәттә инде гел күрешеп торык, бергәләшеп. Иҗат уңышлары сезгә. Бәхетле булыгыз. Рәхмәт. I just fade away. I feel it. Fade I away. feel it. I Fade feel away, yeah, yeah, yeah. I think too I much. feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull I up, feel it. I love I wanna, I'm trying to Feel. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt I a little. feel it. Your love is fading. I feel. Тапшыруның партнеры Marriott отеле. Marriott шәһәр үзәгендә онытылмаслык ял. Бүген 22 ел сәхнәдә булган Алсу Абелханованың серләрен ачтык. Чынлап та, бу еллар эчендә серләр күп җыелган икән. Ханбикә. Ханбикәнең серләре бу очрашуда калды, киләсе серләр инде киләсе очрашуда булыр. Бүген дә сау булашабыз, сау булыгыз.